Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm televideniyesi özünün işini devam ete. Haberler çıkarılışı bilen stüdiyada min Liliya Şaymiyeva. Bulgan vakıgalar turunda kıskaça. Күңел һаман 18-дә, өлкәннәр картаерга ашыкмый. Аның исеме мактау тактасында химия ул мөгъҗизалар дөньясы. Сакаллы сорау шишелә, югары табан халкысы улы булачак. Өлкәннәр 10 көнлеген матур итеп үткәрү җирлегебездә матур традициягә әйләнде. Быел да ул үз югарылыгында оештырылды. Район мәдәният йортындагы өлкәннәр җыелышы да бәйрәм рухында үтте. Илебез буенча октябрь айы башында өлкәннәргә хөрмәт көннәре уздырыла. Бик күп авырлыклар күргән. Дөньяның ачысын төшесен татыган кешеләр өлкән булган кешеләр өчен генә түгел, әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз булган өчен дә бик кадерле безгә. Шушы бәйрәмгә өлкәннәребез бик теләп киләләр, бик актив, алар актив тормыш позициясендә. Өлкәннәребезгә шушы мөмкинлектә генә түгел, ел дәвамында үзебезне хөрмәтебезне күрсәтергә, игътибарыбызны күрсәтергә, өлкәннәребезгә килергәндән, аларга исәнлек, саулык, аларга менә шушылай итеп һәр вакытта да алар йөзләрендә елмаюлары булсын иде, якыннарының, балаларының кадер-хөрмәтен күреп, дәртләнеп, яратып йөрибез. Үзебезнең яшь барса да, картайсак та, күңел әле һаман 18-дә кебек. Шулай йөрергә язсын инде, гомерле булсын исемәсләр ансамбле. Безгә тагын килеп үстәреп торсыннар. Авылларда мөслимләр концертлар куябыз. Әле үзебез пенсияда булсак та, күңелебез һаман яшь. Мин Михайловка авылыннан ветераннар советы рәисе и ревизушка ансамблендә да катнашам. Бик күңелле шара. Залда утырган һәркем зур игътибарга лаек райондашларыбыз. Койсы гына тормакны алма, анда аларның тынгысыз һәм җаваплы хезмәте ята. Аларның куллары төзегән биналар, алар үстергән балалар районыбызның бүгенгесен тәшкил итә. Мин үземнән генә әйтмим, минем белән сөйләшкән өлкәннәр бар, алар бүгенге вазгыятьтән, бүгенге тамашадан шул хәтле канәгать, менә хәзер әле залда бииләр, җырлыйлар, күңел ачалар, бер-берсен тәбрикләшәләр. Елларыбыз тыныч, күңелләребез күтәренке булып, тамакларыбыз тук булып, җитәкчеләребезнең сәламәтлеген, үзебезнең сәламәтлекне биреп, Аллаһ Тәгалә алга таба да шушы бәйрәмнәрне күрергә язсын, исәнлектән аермасын, еллар тыныч булсын, имин булыгыз. Район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов бәйрәмдә өлкәннәргә җылы теләкләрен җиткереп, юбилейларын билгеләп үтүче өлкәннәргә район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Озак еллар Кереш Уран авыл җирлеге ветераннар советын җитәкләгән Әбүзәр Салиховка, Мөслим урта мәктәбенең ветеран укытучысы Тәнзилә Хатбуллинага, Татарстан Республикасы атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Нәҗип Солтановка 80, Морибулер авылы ветераннар советы рәисе Әнисә Изибаевага 60 яшьлек юбилейлары уңайыннан тәбрикләү сүзләре җиткерелде. Бәйрәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Тантана һәркемгә әле тагын бик озак вакытка җитәрлек көч һәм дәрт бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ярминкәләрне халык көтеп ала. Халыкка күңеленә ошаган товарын алу урыны гына түгел, дус танышлар белән очрашу мәйданы да ул ярминкә. Шимбә көнне өлкәннәр көне уңаеннан оештырылган бәйрәм ярминкәсе аеруча мулдан оештырылган иде. Теләгән кешегә ите дә, казылыгы да, балы да, ысланган итте тәкъдим ителде. Халык иртәнге сәгатьләрдә үзәк урамда дәртле җырлар тыңлап ял итте. Без ярминкә атмаса йөрибез, ярминкәләр шулганы бай. Без шул яратып йөрибез. Пройлы тавыклары итләр арага сыпылды. Һәр елны матур итеп ярминкә узамында мөслимдә шул хәтле әйбәт. Бүген бәйрәм көн, бөтен нәрсә бар. Сайлаушылар үткәргәч, менә рәхмәт. Бөтен кеше тырыша, әйберен чыгара, суатка, менә халыкка да әйбәт алырга. Без дә чыгып йөрибез, кара, безгә дә кызык. Мин инде төп алмалар быел булмагачлын, алмага гына чыктым. Алмалар бик әйбәт, Самардан киләләр, килгән саен алам менә. Бөтен әйбер бар. Сыер итен сатучы эшмәкәрләр нокталарынан халык өзелмәде. Тугаштан фермер Илнур Шихапов тона итенең килосын 480 сумнан, сыер итен 450 сумнан тәкъдим итте. Бодай, арпа белән сату итүче хуҗалыклар да ярминкәдән табыш белән кайтып китте. Акмай, башка төр продукция, кием салым да бай ассортиментта булды. Пермь эшмәкәрләре ярминкәгә төрле агач куак үсентеләре белән килгән иде. Халык бик канәгать, башка еллардагыча агызыгы да, чират та юк. Без аларга бик зур рәхмәтле. Ошо ярминкәне оештыруда өлкәннәрнең күңелен күргәннәр өчен. Һәм инде ит тә сатыла бик
yaxşı uyuşturulgan sifatlı it, ondan alganda bugünkü yarminke halkara alkan arkana bağlanan bütün kişinin bununla hoş gelir. Yarminkede produksiya bik ko'p, bik moldan, it de var, kalbasa da var, kiyim salımda var. Müslümni her vakit şulay quvandırarlar yarminkeler uyuşturup. Kız beyremi, mullık beyremi, çilek jemişler ülgürgen, bütün dünya matur, yem-yeşil, kızıl yapraklar, muzika oynaptıra bizge tağı ne kereginde. Ebilerini qarovshi, ebilerini yeritip çıktım indi. Şularga hazır itlerini koytarıp verip, onlarga selametlik dileyim, isen sağ bulsunlar. Şuşlay matur edip geleceklerde de matur edip beyramlar ötkərgəlsin. Rəhmət olsun uyuşturgan kişilərə. Ülkənlər Rəvzəli Xamanda şaybız özüm də ülkən kişi. Ülkönler için şehir stölde uyuşturuldu kıymak, jılı şey, bik küp temtumlar bilen kireş şuran, ılı şokmak, vereşbaş, isensif, oğul jirlikleri sıyladı. Rayon üzüşenleri şığışı bile urlip baruş yerminkege könüde oңай kildi. Liliya Şeymiyeva, Dinar Nurutdinov, Müslüm televideniyesi. İlimiz жетекçiligi tarafından 2023 yıl pedagog ham ustoz yılı deb ilan etilgan edi. Uzib boruş otna әлеге yıl kısalarında ötkərülüşü şoralarga boy buldu. Оқытушылар күнінде Төбен Тобын интернат мәктәбе оқушылары, тәрбиешілер һәм мәктәп директоры белән берлектә мәгариф идарәсендә эшләүче остазларны һөнәри бәйрәмнәре белән котларга килде. Аларның югары һөнәри осталыгы укыту тәрбия процессын заман таләпләренә туры китереп оештыру бәрабәренә район мәгарифе яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Балалар әзерләгән шигырьләр, чәчәк бәйләмнәре күмәк җыр һәркемне балачагына кайтарып, йөзләрдә елмаю, күңелләрдә матур хисләр уятты. Очрашу сюрпризларга бай булды. Венера Семенова Müslüm кызы Гайса абый белән Лера апа гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә ул. Бик күп кызлар кебек мәктәпне тәмамлагач, врач апа булырга тели. Кечкенәдән табигать фәннәренә тартыла. Бүген аның рәсеме районның мактау тактасында тора. Müslüm урта мәктәбен тәмамлагач, Венера Семенова Казан дәүләт педагогия институтына укырга керә. Табиб булырга хыялланса да, укытучы була ул. Булачак табибларның укытучысы. Biz indi bir neçə qız əzərləndik, целенаправленно химия берерге, оқыра кіргенде, оқу yurtuna кіргенде. Мен de өзім медицина институтына жиынған ем. Шулай келіп шықты енді, педагогический институтқа барып кірдім. Бұтен бір түрлінде соғдамам, çünkü химияға әзірленгеш енді, шоша химия олынан кетерге қылдым, химия оқытушысы болған. Хезмәт юлын Мори Бүләр төп мәктәбендә башлый. Менә 300 елдан артык укучыларга химия фәннәренең нечкәлекләрен өйрәтә. Шуның 20 елы Müslümдә гимназиядә. Венера Гайсовна инде Müslüm гимназиясы ачылганнан бирле үзебезнең коллективта эшли. Инде ничә еллар инде медицинага баручы химия өлкәсеннән китүче укучыларыбызга тирән белем биреп, аларны инде үз сайлап алган профессияларына инде юнәлеш беріп, тирән білім беріп, аларны инде оқу йортларына uzatқан кіші инде. Венера Гайсовна очень уважаемая учительница в нашей школе. Она готовит высокобальников к ЕГЭ и очень хорошо преподает химию. Нам очень нравится учить этот предмет и очень благодарны Венере Гайсовне. Венера Семеновның 2 укучысы 2 ел рәттән химия фәннән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырды. Бүген алар укуларын югары уку йортларында дәвам итә. Балаларның үзләренә күбәйеп тора инде. Яратып йөриләр икән, яратып фәнне укыйлар икән. Аннан соң инде үзләренә максат куеп, шул максатка баралар икән. Шул очракта ирешергә була инде укучылар белән. Һәрбер класстан, һәрбер чыгарылышта бар. Табиб булам дигән кеше бар. Химия фәнен без 8-нче класстан бирле шөгыльләнәбез. Бик мөһим аңлата. Венера Гайсовна безгә тәмамлана. Укуларга әзерләнәбез, төрле опытлар ясыйбыз, бик кызык. Киләчәктә химия буенча китәсем килә. Шуңа химияне бик әзерләргә кирәк. Венера Гайсовна укучыларында үз фәненә мәхәббәт уятып эшли. Аның дәресләре җанлы үтү белән дә игътибарга лаек. Мәктәпнең химия кабинеты укучыларга төрле тәҗрибәләр үткәрү өчен иң кирәкле препаратлар белән җиһазландырылган. Дәреснең практик белән үрелеп алып баруы чыннан да мөгъҗизага тең фәннең чынбарлыкта ничек чагылыш табуын аңларга мөмкинлек бирә. Химия ул мөгъҗизалар өлкәсе. Анда кешелекнең бәхете яшеренгән. Акылның иң зур казанышлары нәкъ менә шушы өлкәдә ясалачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Müslüm телевидениесе.
Район мәдәният йортында Мөслим гимназиясының ата-аналар университеты узды. Мондай чараларны елда мәктәп коллективлары зал тутырып үткәрә. Җыелышта укучыларның әти-әниләре, әби-бабайлары да катнашты. Оясында ни күрсә, эш кылганда шул исем астында узган җыелышта тәрбия мәсьәләсенә аеруча зур игътибар бирелде. Чыгыш ясаучылар да ата-аналарның яшәү рәвеше балалар өчен ачык үрнәк булуын билгеләп үтте. Әлеге университетның файдасы инде безнең мәктәпне укучыларның балалар тәрбияләүнең гөл кадагында торган проблемалары бар. Шушы проблемаларны ата-аналар белән бергә чишелеш эзләп, бүтән булган проблемаларны уртага салып сөйләшү. Әлеге университетны ел сайын җыю бик кирәк, чөнки әти-әниләр белән уртага салып сөйләшәсе проблемалар, сөйләшәсе сүзләр бик күп. Бергә җыелгачтан аңлашылмаучанлыклар да килеп чыккан очракта барысы да шишелә. Балаларда тәрбияләнгән яхшы сыйфатлар әти-әни өчен көзге ул. Бу хакта җыелышта аерым басым ясап әйтелде. Кереш сүзне Мөслим гимназиясе директоры Азат Мирзаянов алды. Ул укучыларның укыту өлкәсендәге уңышларына, еш очрый торган проблемаларга да тукталды. Балаларның эшләре, яшәүләре, мәктәп хәлләре турында белешеп торабыз. Мондай университетлар кирәк. Безне таныштырып торулар өчен, безне якын итеп чакырулар өчен бик зур рәхмәт. Без хәзер бер ай укыдык. Күзгә күз карашып, уртага салып, фикер алышырлык вакыйгалар булып тора. Һәм барыбыз да бер фикердә булсак, эшләребез Алла бирсә җай гына барыр. Менә шуның өчен кирәк җыелышлар. Җыелышта чыгыш ясаучылар төп һәм бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәлелеген күтәрүгә юнәлдерелгән чаралар белән дә таныштырды. Мәгариф ветераны Тәскирә Низамиева чыгышы аеруча үтемле булды. Мәктәп, әти-әни һәм бала. Шушы эш пишмак берлеге генә көтелгән нәтиҗәләргә, укуда өлгереш һәм тәрбияле, инсафлы балалар тәрбияләү мөмкинлеге бирә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшьләр үзәгендә районыбыз тарихында беренче тапкыр активистларны алдынгылар хәрәкәте софларына кабул итү багышлау тантанасы узды. Чарада район мәктәпләренең хәрәкәт лидерлары, укучылар һәм аларның остазлары катнашты. Бу көнне алдынгылар сафына район үзәгенең 3 мәктәбеннән, политехник техникумнан 7 директор киңәшчесе, 19 укучы, җитәкчеләрдән Азат Ахмаджанов, Марина Бәдретдинова, Лилия Хәбибуллина кабул ителде. Алар тантаналы шартларда хәрәкәт миссиясенә һәм кыйммәтләренә тугры калып, кичкенәләргә үрнәк, өлкәннәргә терәк булырга, яраткан ватаныбызга лаеклы хезмәт итәргә вәгъдә бирделәр. Ватаныма һәм бөтен җәмгыятькә файдасына тырышырга һәм хыялланып иҗат итәргә сүз бирәм. Сүз бирәм. Мы надеемся, что с нашими детьми из села Михайловки мы будем участвовать во всех проектах движения первых, будем активно включаться в эту работу. Остазлар укучыларның күкрәгенә алдынгылар хәрәкәтенең значогын такканнан соң, укучылар бер-берсенә символик беләзек кигерде. Хәрәкәтнең район бүлеге җитәкчесе Алсу Бубекова матур гамәлләр белән үрнәк булырга әзер яшьләрне котлады, аларга уңышлар теләде. Бездә көч, бездә дәрт, хәрәкәттә бәрәкәт. Мин алдынгылар хәрәкәтенә беренче итеп кергәнгә бик шатмын. Үзем бу алдынгылар хәрәкәтендә участвовать итәчәкмен һәм дә дусларымны чакырачакмын. Бу хәрәкәт киләчәктә зур мөмкинлекләр бирер дип ышанам. Мәктәп администрациясе әлеге яңа вазифаны миңа тәкъдим иткәч инде бик теләп алындым. Чөнки әлеге хәрәкәттә балалар белән эшләргә кирәк. Балалар белән эшләү минем өчен таныш, бик якын һәм инде киләчәктә үзем артымнан ияртеп, яңа идеялар белән бик күп чаралар үткәрбез дип уйлыйбыз. Пионер комсомол сафларында тәрбияләнүче буын өчен таныш чара кебек тоелса да, Россия күләм хәрәкәт үзгә принциплар нигезендә оешкан. Биредә оештырыла торган эшләр алдынгылар хәрәкәтенең инициативалы яшьләре кулына тапшырылган. Хәлиткеч карарларны да алар кабул итә. Зур проектлар яшьләр ихтыяҗы нигезендә оештырыла. Мизгил яшьләр үзәгендә үткән чара яшьләрне бер юнәлешкә әйдәүче зур флешмоб белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү 2023 елда төрле объектларда куркынычсызлыкны һәм кешеләрнең иминлеген тәэмин итү максатыннан Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары расланды. Шуның нигезендә Мөслим районы территориясендә гражданнар оборонасы буенча штаб күнекмәләрен әзерләү һәм сыйфатлы үткәрү максатында чаралар оештырылды. Гражданнар оборонасы буенча комиссия катнашында гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча өйрәнүләр ел сайын уздырыла.
Быйылгы тренировка колхоз урамындагы 2 күп фатирлы йорт янында оештырылды. Берега райондагы 11 служба вакилләре җыелды. Проверяем действия спасательных служб гражданской обороны. Подводные у нас в результате применения противником современных средств поражения произошел взрыв магистрали с газом и частично поврежден дом, трехэтажный дом, пострадало 5 человек. Так, у нас все службы гражданской обороны с поставленными задачами справились, цель учений достигнута. Шарага гражданнар оборонасы буенча жауаплы җитәкчеләр эвакуация кабул итү комиссиясе кабул итү пункты әгъзалары килде. Бер төркем жауаплы җитәкчеләр Югары Табын авылы мәдәният йортында урнашкан кабул итү пунктында булдылар. Биредә башка шәһәрләрдән эвакуацияләнгәннәрне каршы алу, озату оештырылган. Без аларны кабул итеп алып, һәрберсенең документларын тикшереп, төркемнәргә бүлеп, аларга һәрберсенә аңлатып, Коркыныч туганда каядыр качарга яшәнергә, мәсәлән, инде һәрберсенә инде сопровождающий кеше билгеләп. Көтелмәгән хәл килеп туган чиракта кешеләрне саклап калу максатыннан Мөслим авыл җирлеге урнашкан бинаның подвалы саклану корылмасы итеп ясалган. Биредә капиталь ремонт эшләре яз көне башкарылган. Андый хәлләр чыга калса инде 250 кешене каршы алып урнаштырып буламын да. Монда инде аның туалетлары бар, кул жуа торган бүлмәсе бар, балалы әниләргә пеленать торган бүлмәсе бар аерым. Шул сулар кертелгән, вентиляциясе вытяжкалар ясалган, принудительный да кушып була. Һәм утырга урындыклар, су бочкалары куелып, шул бөтен стандарт буенча куелган инде. Мөслим лицей районда 1 номерлы эвакуация кабул итү пункты булып тора. Ел сайын үткәрелүче өйрәнүләрдә катнашалар. Экстремаль ситуациялар килеп чыккан чиракта эвакуацияланган халыкны каршы алырга һәм урнаштырырга әзер икәнлекләрен белдерәләр. Безнең инде моның өчен мәктәптә приказ булдырылган. Бу приказ нигезендә үзебезнең коллектив, безнең эшчеләребез төрле группаларга бүленгән. Бу группалар инде шушы эвакуацияланган халыкны кабул итәләр. Аларның документларын алалар, тәртиплиләр, барлыйлар һәм аларны Мөслимдә инде урнаштыру өстендә эшлиләр. Өйрәнүләр вакытында тиешле службалар гадәттән тыш хәлләргә әзер икәнлекләрен расладылар. Алга таба мондай чаралар бар тик уку гына булып калсын иде. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Югары Табын авылы халкы инде берничә ел дәвамында эшчә торган чиста су юклыктан зарланды. Халык җыеннарында, очрашуларда да әлеге мәсьәлә еш күтәрелде. Ниһаять, быел әлеге сакаллы сорауга шишелеш табылган җирлектә. Югары Табын авылы халкының сусыз интегүләренә инде 10 елдан артык. Һәр ихата диярлек үзенә казыган кое белән файдаланды биредә. Быел бу проблемага чик куелып, авылны сулы итү эшләре башланды. Бу эш Татарстан Республикасы инженерлык ширкәтләре дәүләт учреждениесе аша эшләп килүче республика программасы ярдәмендә башкарыла. Иң мөһиме эшләре эшләнде. Беренчедән су чыкты. Чөнки безнең бу җирлектә су бик шагыр бик зур проблема. 173 метрдан су чыкты монда, бик яхшы су. Авыл халкының озак еллар дәвамында хыялланган эшләре башлануга сөенгәннәре күренеп тора. Байтак кына капка төпләренә өлкәннәр чыгып утырганнар, сөенеп эшчеләрне күзәтәләр. Алар янына килеп ярдәм итәргә атлыгып торучы агайлар да урамда. Сулар керә башлады инде, аны бөтенесе инде безне Алла ишетте инде, наверное, дип нитеп инде сөенә бөтенесе сүз сөйлиләр инде. Бунлык проблема булды, чөнки бүгенге көндә менә су өйдә юк. Хотя кыю да бар, скважина да бар, грунтовая вода быел менә хәзер уже 3 ел яңгыр юк. Яшәттә инде бу суга рәхәтләнеп, сөенеп, маллар асрап, бакчалар үстереп, Алла бирсә Су белән тәэмин итү эшләре дәвамлы 2 елга исәпләнгән. Киләсе елда барлык эшләр тәмамланып, Югары Табынлылар тулысынча су белән тәэмин ителәчәк. Без инде бу Югары Табын авылына су кертү буенча фонд газификация аша республика бюджетыннан эш башкарыла инде. Проект переходящий дип әйтелә урысча, 2 еллык проект. Бу елга менә 15 миллион сумлык эш каралган, киләсе елга калганы. Быел менә 2 сос коженсы бар ителде. Авыл халкы җирлекләр өчен уңайлы шартлар тудыручы дәүләт программалары дәвамлы булсын. Халкыбыз аларның ярдәмен тоеп шатланып яшәсен. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Коюнсыз ауылында шишме бейрәме шишме ашу тантанасы булды. Шорада район башкарма комитеты жетекчиси Ирек Салихжанов та катнашты. Бейрәм тантанасын авылның имамы Мөдәррис хәзрәт вәгазьлә башлап җибәрде. Авыл халкының шатлыгын уртаклашырга ерак шәһәрләрдән дә кайтучылар байтак иде. Ең беренче без шушындай биек тауга менеп, киенте чилекләр белән төшеп, суларны тутырып кайтып, тауны менгәчтен бераз барып ял итеп, әби-шибиләргә шишмә сулары ташыдык күрше әбиләргә. Олар безгә пекейләргә баллар, майлар жагып безне сыйлыйлар. Әле шул кызыктырган инде шунда без күршеләргә, әби бабайларга кичкенәдән шулай ярдәм иттек. Су кешегә табигать тарафыннан берилгән иң зур бүләк. Яшәү чыганагы һәм дөньяның кыйммәтле байлыгы булуын тантанада катнашучылар да билгеләп үтте. Ә шишмә суына бер нәрсә дә җитми. Коюнсыз авылында ачылган шишмәнең исеме дә үзенчәлекле. Яшьлегем шишмәләре. Бу шишмә инде безнең болашакта суын эчеп үскән шишмә. Ул югалганы. Менә шуны яшьләр, авылның картлары да инде яшьләре дә торгызырга уйладылар. Элекеге исеме Аргышат шишмәсе. Моңа инде хәзергә буын булгачтан алар икенче исем таптылар. Яшьлегем шишмәсе булды. Яшь вакытта егетләр кызлар очрашалар бит инде. Менә шулар истә калган безнең яшьлек дигәннән. И үзебездә кышын җәен шушында килеп нитәдер инде без. Шишмә суларына төшәдек әнкәйләр белән. Әнкәйләр шишмә киянтәләр белән ул киянтәдән башка ике кулына чиләкләр тотып, тукмаклар алып, тукмаклар белән кирләрен җуалар. Күпме яшь килен биредәге шишмә юлын узган. Яшьлек хатирәләрен барлап, күпләр үзләренең беренче тапкыр шишмәгә төшкән вакытларын искә алды. Бу шишмәгә мин үзем килен булып төшкәч, моннан 41 ел элек миңа су юлы күрсәтергә шушы шишмәгә алып килгәннәр иде. Менә бүген аны өр-яңадан ачкач, шул яшьлек хатирәләрен искә алып, кире җыелдык. Суларын да бик тәмле диләр, суларын да эчербез Алла бирсә. Әле чәй куярга да сулар шушыннан алып кайтырбыз дип өметләнәбез. Шишмәгә ничә яшь икәнен берәү дә төгәл белми. Тик бүген аның туган көне. Үзенә гомер биргәннәргә рәхмәт әйтеп, озак еллар коюнсыз халкын саф суы белән сыйлап, җырлый аксын иде бу шишмә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Иске Карамалы почта бүлеге бүген Иске Карамалы, Күбәк, Яңа Карамалы, Турыш авылларына хезмәт күрсәтә. Әлеге бүлек иң нәтиҗәле эшләп килүче почта бүлекләренең берсе. Биредә 3 почтальон һәм бүлек җитәкчесе эшли. Почта бүлеге атнага 3 көн эшли. Халыкка дистәдән артыктыр хезмәт күрсәтелә. Почтальоннар Гөлнара Шаяхмәтова, Светлана Салахова һәм Лейла Ялалова халыкка пенсиялар, газета, төрле извещениялар тараталар. Крәсен, прям вот көтәләр. Вот шуларны яратам поэтому. Ә бүген авыл халкы нинди гәҗитләрне бигрәк тә яратып укый? Акчарлак, Ирек майданы, авытлары, Фактия газетләре бар, аларның ишәтләре. Бүлек белән инде 17 ел Алмаз Салахов җитәкчелек итә. Авыл халкы бөтенләй газета укуны ташлап бетермәде әле ди ул. Авылларда кеше санының кимүе дә почтальоннар хезмәтенә берникадәр тәэсир иткән. Шулай да җирлектә 5-6 төрдән артык вакытлы матбугатка язучылар бар. Газета электәнгә алган өлкән кешеләр һаман да алдыра алай. Теге күзләре күрә икән алай нитмиләр. Авырыксынмыйлар. Яшьләр бик алмый. Аннан соң яшьләр бик авылда да юк бит инде. Күбрәк булганы читтә эшләп йөри, газета укыган вакытлар да юктыр. Авылларда почтальоннар булу сәбәпле Әмәкәй, Әлмәт авылларыннан да килүчеләр бар бүлеккә. Почтальоннарның эштән китү сәбәбен хезмәт хакы аз булуда ди Алмаз Салахов. Кеше саны күбрәк булса, может, почта эшләп тә торыр инде. Кеше саны кимегәстән аны хезмәт хакы да түбәнәйде хәзер. Элекке елларга да без хәзерге белән шарттырганда күбрәк ала иделәр. Хәзер хезмәт хакы түбәнәйде. Почта хезмәте авылларда әле бүген дә бик кирәк. Чөнки авылларда яшәүче өлкәннәребез нәкъ менә почтальоннарны көтеп ала, алар белән аралашып яши. Шуңа күрә дә почтальоннар хезмәтенә игътибар артсын иде. Аларның авыр һәм җаваплы хезмәтләре дә тиешенчә бәяләнсен иде. Фәридә Гайнкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр декадасы кысаларында быел да бик күп чаралар планы булдырылды. Шуның берсе Могҗизалар кыры интеллектуаль уены. 5 октябрьдә район үзәк китапханәсендә оештырылган чараның уенчылары җирлегебез өлкәннәре булды.
Уйынның прототипы булып популяр телевизион тапшыру тора өлкәннәр арасында бу искиткеч программаның җанатарларда шактый икән. Олар атна сайын бу тапшыруны карыйлар һәм шоуда да рәхәтләнеп катнаштылар. Бик матур уен. Өлкәннәргә хәтерләрен яңартырга ярдәм итә торган. Һәм бүгенге бу уенның тематикасы да безнең күңелгә бик якын. Безнең табигатьтә була торган дару үләннәре тематикасы. Күпчелек катнашучы уенчыларыбыз белә. Димәк, бу үләннәрдән файдалана беләләр. Интеллектуаль уен башланганчы алып баручы Эльвира Мәгалимова уен кагыйдәләре белән таныштырды. Быелгы могҗизалар кыры файдалы дару үләннәре турындагы мәгълүматларны барларга мөмкинлек бирде. Шунысы кызыклы, шоу уен атмосферасы бөтен кеше яраткан экран версиясе белән тулысынча туры килерлек итеп ясалган иде. Бердәм Россия сәяси партиясының мөстим җирле бүлеге уенның спонсоры булды. Без картлардан килдек инде. Өлкәннәребез бик ярата шундый уеннар, чөнки библиотекалар безгә дә киләләр. Шул уеннар белән күп укыйлар, шуңа әзрәк кенә чыгарга да тырышабыз инде. Аларның күңеле була бик. Гомер буе шушы поле чудеста катнашырга теләгем булды. Менә бүген катнаштым, Аллага шөкер, теләгемә ирештем. Призлардан отказ иттем һәм җиңеп чыктым. 3нче турның җиңүчесе булдым. Олы эштәгеләр биремнәр турында үзара фикердә алышты. Уенда приз отучыларда, уен һәм җиңү хакына приздан баш тартучылар да булды. Чара музыкаль пауза райондашыбыз Эльза Хисамиева җырлары белән үрелеп барды. Һәр эшлек җиңүчеләре финалда очрашты. Могҗизалар кыры уены җиңүчесе ветеран укытучы Фирая Юсупова булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.